Достар, sizin bilen min Milevşa Rizvanova uramda küz. Oğaçlar әкрегенә саргая башладылар, ләкин безнең Блиц опрос рубрикасы әле саргаймый. Чөнки безнең кадерле артистларыбыз аны гел яшәртеп торалар. Һәм без башлыйбыз. Dostlar, күргәнегезчә, бездә бүген Блиц опрос дигән рубрикабызда театрыбызның иң назлы артисткасы Назлыгөл Хәбибуллина. Сәлам, сәлам. Назлыгөл, син безнең шундый йомшак куянга охшаган бер театрыбызның персонажы, шуңа күрә мин сиңа туры килгән, туры китереп шундый сорау диямын мин аны. Шундый бер сюрприз әзерләдем сиңа. Мин әйткән фразаларга и авазы ярдәмендә үзеңнең эмоцияларын күрсәтергә тиеш булачаксың. Без башлыйбыз. Назлыгөл мине аңлаган булса, 1, 2, 3. Бәләкәй йомшак куян. Әйе, репетиция басынга калдым. Машина ватылды. Студент чаклар искә төште. Бүген тышта бик салкын. Кайнар чәй эчәсе килә. Бозлы суга төшеп киттем. Тешемне сындырдым. Караңгы берни күренми. Кояштан күзләр камаша. Юешләнеп беттем. Йоклыйсым килә. Ашыйсым килә. Һәм премьераны уңышлы уйнап чыктык.